Хәерле көн Татарстан, хәерле көн безнең кадерле яраткан тамашачыларыбыз. Студияда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Бүген 24 ноябрь, пәнҗешәмбе. Без сезнең һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы һәм нәтиҗәле эш көне телибез. Салкын кышларга киреп барганда без иң җылы һәм якты бәйрәмнәрнең берсен әниләр көнен билгеләп үтәбез. Россия Федерациясе президентының 1998 елның 30 гыйнварындагы 120 номерлы указы белән ул ноябрьнең соңгы якшәмбесенә билгеләнгән һәм ана хезмәтенә, ананың социаль әһәмиятен арттыру максатларында бәйрәм ителә. Безгә тормыш бүләк иткән, бөтен йөрәк җылысын биргән, безнең өчен тынгысыз көннәр, йокысыз төннәр кичергән газизләребезгә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр. Тормышыбыз бизәге булган әниләребез матур да, батыр да, мәрхәмәтле дә, изге күңелле дә. Барысы өчен дә мең рәхмәт сезгә, кадерле әниләребез. Мәхәббәтегез, сабырлыгыгыз, назыгыз һәм ниләр генә кылсак та гафу итә белүегез өчен сезнең алда без баш иябез. Кызга әле генә карап узган клиптагы мизгелләрне күрергә, бу хисне татып карарга, ана булу бәхетен тоярга язсын иде. Әлеге җырны сезнең игътибарга татар телендә җырлар башкаручы, рус милләтеннән булган талантлы җырчыбыз Анастасия Макарова башкарып үтте. Бу клипны карагач та классик шагыйребез Хади Такташның Мәхәббәт тәүбәсе поэмасыннан юллар искә төшә. Ана бөек исем, нәрсә җитә ана булуга. Хатыннарның бөтен матурлыгы, бөтен күрке ана булуда. Хатын кыз карнындагы яшәү чаткысы өркегән күзәнәкнең кеше булып җитүен күзәтүче һәм аңа бу дөньяга аваз салырга ярдәм итүче кешеләр, бала тудыру йортында хезмәт куючы табиблар. Алар улы рәхмәт сүзләре һәм ихтирамга лаек. Бүген бездә кунакта Татарстанның атказанган табибы, Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының баш белгече, Республика клиник хастаханәсенең хатын-кызлар табибы Наилә ханым Гайнанова. Наилә ханым, исәнмесез? Хәерле көн. Хәерле иртәләр, хәерле көннәр, Айзилә, хәерле иртәләр, хәерле көннәр, тамашачылар. Наилә ханым, сез бик тә мактаулы һөнәр сайлагансыз. Чөнки сез балага бу якты дөньяга аваз салырга ярдәм итәсез. Менә шул вакытта үзегез нинди хисләр кичерәсез? Беләсезме, ул шундый матур хисләр, ул горурлык хиссе дә, ул матурлык хиссе дә, дулкынлану хиссе дә. Ул һәрбер бала үзенең тормышы, үзенең язмышы белән туа. Шуңа күрә аның һәрберсен күзәтеп барасың. Әле ул бит ул бала туып кына калмый, ул бала әле синең гаиләңдә бик озак еллар синең гаиләңдә була. Чөнки ул бала бит әле үзе генә түгел, аның бар әтисе, әнисе, аның бар туганнары, әбисе, бабасы. Аны бит бөтен гаилә әгъзалары көтеп тора ул баланы. Шуңа күрә бу бик зур, бик кирәкле, бик дәвамлы, бик булдыклы эш дип әйтер идем. Бик авыр да үзенә күрә. Әлбәттә, әйе. Һәм бу сорауны бирмичә кала алмыйм. Ә менә нәрсә этәрде сезне әлеге һөнәрне сайларга? Беләсезме, минем ике әбием дә бик дини кешеләр иделәр. Алар инде менә теге авыл җирләрендә бит инде андый кешегә генә биргәннәр, теге кендеге әбисе түгел ул вакытта инде. Ул вакытта теге кеше киткәндә, ниткәндә затып калучылар дини кешеләр иделәр. Шуңа күрә менә бит кеше килә, кеше китә. Ул бит бер портал ачыла, бер портал ябыла дигән сүз. Бу бит зур мөгъҗиза. Шуңа күрә менә кичкенә генә үзегез дә әйтеп үтеп киттегез. Кичкенә генә җинси күзәнәктән ата күзәнәк һәм андан күзәнәк кушылудан яралгы барлыкка килә. Аны микроскоп астында гына карап була. Һәм шул яралгы, кичкенә яралгы ана карынына эләгеп, шундый зур кеше булып формалаша. Һәм ул туа, аның һәрберсенең үз характеры бар, аның һәрберсенең үз язмышы бар, аның һәрберсенең үзенең булачак киләчәге бар. Ул кешеләрдән менә шул кичкенә генә яралгыдан шундый зур галимнәр барлыкка килә, табиблар, укытучылар, җырчылар, биючеләр һәм дә бүтән һөнәр ияләре. Аларның һәрберсенең үзенең менә киләчәге бар шушы кешеләрнең. Шуңа күрә бу мөгъҗизаны, беләсезме, менә аны күпме эшләсәң дә, ничә ел дәврлендә эшләсәң дә, анда әйбергә гел күнегеп бетеп булмый. Чөнки һәрбер нәрсә үзенчә килә тора. Һәрбер бала үзенчә туа, үз авырлыгы белән, үз җиңеллеге белән. Менә һәрберсе аның синең күңелеңдә уелып кала. Һәм мин инде иң кичкенә вакытымнан ук миннән сорыйлар, кем буласың, кая барасың дип. Мин инде шул
Казан дәүләт медицина институтының шушы акушерлык бүлеге дип әйтәдим. Акушерлык бүлеге түгел инде ул. Ул лечебный факультет дип атала инде, дәвалаучы факультеты, аннан инде бүтән һөнәр ияләре дә чыга, хирурглар, терапевтлар, неврологлар, эндокринологлар. Ә мин инде менә шушы акушерлык профессиясын сайладым. Һәм чынлап та сез сөйләгәндә имеш шул кадәр яратуыгыз сизелеп тора һөнәрегезне. Бу искиткеч хисләр. Наилә ханым, менә аннан соң без бу клипны караганда да әйтеп уздык, һәрбер хатын кызга шушы хисләрне, ана булу хисен тоярга, татып карарга язсын дип әйеме. Әмма ни кызганыч хәзерге замана чире дип әйтергә кирәк инде, әйеме. Бик күп хатын кызлар бала таба алмый. Менә инде сез табиб буларак һәр вакыт моның белән күзгә күз очраша торгансыздыр, әйеме. Һәм менә нәрсәдән икән соң бу? Моның сәбәпләре... Мин инде менә сәламәтлек саклау министрлыгы хезмәткәре буларак та әйтә алам. Менә бүгенге көндә ни аяныч 3000 гаиләдән артык кеше чиратта тора. ЭКОга дип әйтәм инде. Бу экстракорпораль аталандыру белән яралганы ананың шушы аналыгына куеп, шуннан үстерү белән гыйбарә. Бу инде яшьли башланган, яшүсмер вакыттан башланган кирәкмәгән җинси тормышта. Бу инде кирәкмәгән менә яшьләр бит инде ул бик артык мин симез икән, ямсыз икән дия теләсән инде интернеттан табып, диеталарда утыруда шушы әйберләргә китереп җиткерә. Чөнки бөтен гормональ системасы әле яхшы оешып бетмәгән гормональ система яшүсмер кызның. Ул күрем килмә вакытлар белән дә тамамлана. Менә ул чиратларда бар. Аннары соң без инде менә шушы заманның чире девиантный поведение дип әйтәбез инде, менә русча дип әйтәм инде. Күп чиракта теге яшьләр кайсы берсе инде бала табасы да килми, кайсы берсе икенче төрле яшәргә күнеккән. Менә 2000нче еллардан әйтәм инде, аяныч әйберләр бу, альфа поколение дип әйтәләр инде. Аларда инде күпсе алар күп сөйләшми, гаджетларда утыралар инде. Күп чиракта инде китапта укымыйлар алар, оралаша да белми. Менә аның заманның шундый шаукымнары да бар. Әмма дә ләкин менә үзем әни буларак әйтәсем килә инде. Үзем әниемнең кызы буларак әйтәсем килә. Үзем бүгенге көндә дәвани буларак әйтәсем килә. Менә сез әйтеп үттегез Хади Такташның матур шигъри юлларын. Әни булудан да олы әйбер дәрәҗә юк. Миннән сорыйлар кайсы вакытта, менә синең нинди дәрәҗәң улырак? Әни булу, дәвани булу, гаиләң булу, алар белән аралашып яшәү, синең үзеңнең дәвамыңны күрү. Шуңа барлык хатын кызда, мин аларга барсына да минем иң изге теләкләрем ана булсыннар иде. Ана булуны татысыннар иде. Аннан соң балалар гаиләдә күп булып тусыннар иде. Бер бала гына түгел, иң күбендә 2 бала гына да түгел. Тагын инде сөйләп киткәннән тагы бер нәрсә әйтим әле Айзилә. Менә тагын аянычлы хәл инде бу. Бүгенге көндә менә карап үттем, 9 айда үз теләге белән 3675 хатын-кыз аборт ясаткан, йөклелекне үзгән. Бу бит инде күпме тумаган җаннар, күпме тумаган галимнәр, күпме тумаган акыллы кешеләр. Республикабызның терәге дип әйтәм инде. Шуңа күрә күп очракта менә бу да бик аяныч хәлләр. Менә без инде кайсы вакытта бит инде мониторинг дип әйтәм инде, карап барабыз. Нәрсәдә микән сәбәпләре дип. Сәбәпләрен инде яшьләр кайсы берсе әйтәләр, яшәргә урын булмау, күп очракта материаль проблемалар, кайсы бер чиракта инде зарплаталар җитмәү, урын булмау, эш урыннары булмау, аларны да күрсәтәләр. Әмма дә ләкин һәр бала үзенең ризыгы белән туа. Беләсезме, бер кайчанда менә сугыш еллары булган, Бөек Ватан сугышы инде. Безнең әбиләр бит, аларда барсында 5-6 бала. Аларга да бик авыр булгандыр. Ашарларына да җитмәгән, ачлык вакытлары. Алар бит 5-6 бала үстергәннәр. Ул балалар кеше булып, улы кеше булып, берсенә берсе ярдәм итеп яшәгәндә. Ул балалар менә теге туганлык җипләре бит ул зур гаиләле балаларда күбрәк тә күренә. Шуңа күрә авырлык та булмый калмаган инде. Әмма дә ләкин хатын-кыз бала тапкан. Менә һәрбер
әйтеп киттем, һәрбер бала үз ризыгы белән туа. Хатын-кыз бала табырга куркмасын иде. Чөнки ул шуның хәтле зур мөгъҗиза, ул шуның хәтле үзеңнең дәвамыңны күрү, шуның хәтле зур дәрәҗә. Бу бит Аллаһ Тәгалә биргән зур бәхет. Онан соң бит әле менә хәзер бик күп яшьләр, мин бит инде үзем дә яшь кеше буларак аларның фикерләрен гел ишетәм, тыңлыйм. Карьера ясыйм дип, гел менә шушы бала табуны, гаилә кыйммәтләрен бәлки гел арткы планга калдыралар. Менә андый яшьләр безгә сез... Андый нәрсәдә, беләсезме, һәр нәрсәнең үз урыны. Менә хроник авырулар дип әйтәм инде. Яшьрәк вакытта бала тапкан 22 яшьтән соң дип әйтәм инде. Элек инде 22 яшьтә бала табалар иде. Хәзер беренче бала табулар 29-30 яшькә барып тоташа инде. Кайсы бер кеше инде тукта әле ди, квартира алыйм ди, карьера ясыйм ди, тукта әле матди ниндидер дә булса инде теге әйберләр нитәм ди инде. Әмма дә ләкин ул бит берсе-берсенә бер вакытта да комачауламый. Әгәр кешенең теләге бар икән, ул баласын да таба, карьера да ясый, ул аның квартирасы да була, ул кичкенә бала йортка, тормышка, гаиләгә ул бик зур нур, энергия алып килә. Чөнки беләсезме, менә порталлар дип әйттем бит инде, ачыла кешенең мөмкинлекләре, ачыла. Ул теге үземнән генә әйтеп әйтмим, үземнең танышларым буенча да әйтәм, үземнең менә пациентларым буенча да әйтәм. Менә бала табуны соңга калдырга кирәк түгел. Чөнки һәрбер хроник авыру аннан соң менә шушы булачак йөклелекне артка таба этәрә. Анда ниндидер проблемалар барлыкка килә, тегесе, монсы, сәламәт әтиәнидән сәламәт бала туа. Чөнки әгәр карыны хатын-кызның сәламәт икән, әгәр хатын-кызның, ата-ананың менә җинси орлыклар дип әйттек бит инде. Алар сәламәт икән, ул вакытта инде теге мискин, зәгыйфь орлыктан инде мискин, зәгыйфь шәшәк барлыкка килә инде. Шуның белән теге нитеп әйтәм сезгә, чагыштырып әйтәм. Бу очракта инде сәламәт бала барлыкка килә. Һәм дә аны тагын бер нәрсә әйтәсем килә. Менә бик озакка калдырмыйча, әни булырга теләкне хатын-кызлар аннан соң булачак йөклелеккә дә әзерләнеп килсеннәр иде. Бу инде бөтен хроник авыруларын барып, консультацияларга, хатын-кыз консультациясе була ул, поликлиникаларга барып, тикшертеп, әгъзаларын сәламәтләндереп, шул очракта әйбәтләп матур итеп менә балага уссыннар иде. Ул вакытта инде бала табуда җиңелрәк була, ул вакытта йөклелек чоры да җиңелрәк уза, ул вакытта инде бала табу шатлыкка әйләнә. Шушы яшь әтиән ишендә һәм дә аларның гаилә әгъзалары ишендә. Менә сез әйтеп киттегез, минем өчен нинди исем иң дәрәҗәлерәк дигәнне, ул әлбәттә әйттегез инде сез әни исемен йөртү. Әни исеме. Чынлап та бу бик матур хисләр. Менә үзегезнең әни булачагыгызны белгәч тә нинди хисләр кичердегез? Шул хатирәләрне яңартыйк әле. Мин беләсезме, ул вакытта бик яшь студент бала идем. Әмма дә ләкин мин 5нче курста укысам да, әни булырга теләгемне калдырмадым. Мин аннан соң бит инде академ отпусклар алалар, менә теге яллар алып укыйлар. Минем әнием шул вакытта бүтән әтием каршыма килеп, минем Искәндәремне карарга да булыштылар. Мин академиклар алмыйча менә институтны да бетердем. Бер кешедән дә артта да калмыйча, карьера да ясадым, табиб да булдым. Бер вакытта да әни булуны калдырырга, шикләргә кирәкми. Аннан соң беләсезме, әни бит ул менә үз әнием минде бакыйлыкка күчкән. Кызганычка каршы бүгенге көндә исән түгел, әнисе булган кешеләр, алар шуның хәтле бай кешеләр. Алар үзләренең байлыкларын кайсы вакытта белмиләр дә. Менә әнигезнең кадерен белегез. Бер вакытта да авыр сүз дә әйтмәгез. Әни кешегә гел барып торыгыз, хәлен белегез, шалтыратыгыз, кайтыгыз. Әни кеше ул көтә, ул аңа 40 яшьтә дә бала, 50 яшьтә дә бала. Безгә кайсы вакытта сәламәтлек саклау министрлыгына шалтыраталар да, минем балама булышыгыз. Мин инде уйлап куям, мин әйтәм, бу әнинең баласына 2 яшьтер инде дип. Ул балага 42 яшь була үзиле. Шуңа күрә беләсезме, менә бала әни өчен 60-та да бала, 70-тә дә бала. Теге улрак әби булганнарга әйтәм инде, 90 яшьтәге, улы яшьтәге апаларга. Шуңа күрә әни ул зур җиһан, әни ул бик зур ярдәм, әни ул
сиңа бу тормышта ризыкта биргән кеше, сиңа бу тормышта юнәлештә биргән кеше, сине яраткан кеше. Мен аннан соң русча әйтәм дә баштаннар тәрҗемә итермен. Бар безусловная любовь дип әйтәбез. Бит условная любовь. Безусловная любовь кешене нәрсә өчендер яраталар. Матур булганы өчен, кирәк булганы өчен, нәрсәдер эшләгәне өчен. Әни ул сине менә синең булганың өчен ярата, сабые булганы өчен. Искиткеч матур сүзләр, Наилә ханым, чынлап та менә күзләр дә яшьләнде, әлбәттә безнең тамашачыларыбызның шулай булгандыр. Бик зур рәхмәт бүген иртәгезне безнең белән башлап. Әни булуның никадәр дәрәҗәле икәнен, дәрәҗәле исем икәнен аңлатканыгыз өчен. Әниләребез бездән һичкайчан авыр сүз ишетмәсен. Җирдәге бар әниләргә Аллаһыбыз озын гомер, нык сәламәтлек насыйп итсен. Бүгенгә шулар иде, без сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.